Һаумыһығыҙ, хәҙер мин күрһәтәм, нисек тәрҗемә итергә була Google-да. Менә монда Google-да язабыз. Google Translate. Google Translate дип яздык. Шулай сайт асыла. Шуны асайык. Менә астык. Монда төрле телдәрдән текстты куярга була һәм төрле телдәргә тәрҗемә итәргә. Әйдәгез караек. Мәсәлән, менә бу китап бар, бәләкәй генә. Ошо 2-3 предложениеларны монда куяйык та урыс телдә. Монда урыс хайванлык һәм мәсәлән инглиз телдә хайванлык. Менә хайванлык. Һәм монда тәрҗемә булды. Әйдәгез, менә урысча укый. Тыңлагыз. Прошло немало лет, прежде чем Кристофер смог рассказать о своих снах. Причина была проста. Жил он по большей части в детской на последнем этаже большого лондонского дома. А его няньки менялись каждые 2-3 месяца. Менә шулай. Урыс телдә укыган. Һәм ошо текстты бу Google Translate инглиз телгә тәрҗемә иткән. Әйдәгез инглиз телдә тыңлаек. Many years passed before Christopher could tell about his dreams. The reason was simple. He lived mostly in the nursery on the top floor of a large London house. And his nannies changed every 2 to 3 months. Беренчедән монда әйтергә кирәк. Нимә әйтергә була? Беренчедән монда тәрҗемә яхшы булган. Яхшы булган. Чөнки виснимә дөрес, мин шулай дип уйлыйм. Һәм карагыз, без хәзер икенче шулай алабыз да бу инглиз телде копировать итәбез. Менә монда язабыз. Инглиз телде куябыз, а монда урыс телде куйдык. Нимә булды? Монда без күрәбез dreams дигән сүзне мечта дип, хыял дип язган. Чөнки инглиз телдә dream у төш тә була һәм мечта була. Хыял. Башкортса хыял мечта, төш сон. Инглиз телдә хыял һәм төш бер сүз dream. Һәм без монда күрәбез. Менә инглиз телдә хайвагас, монда урыс телдә хайвагас, ул монда яда his dreams о своих мечтах. Әмма ләкин китапта язылган о своих снах. Шуга шулай әдрәк кенә монда хаталар, бәләкәй генә хаталар әлбәттә бар, әмма ләкин бу тәрҗемә бик яхшы. Менә мәсәлән урыс телдән инглиз телгә ул однозначно яхшы итеп тәрҗемә итте. Әйдәгез тагын күрәтәм. Менә шулай алабыз да. Монда куябыз урыс телде, монда инглиз телде. Менә виснимә дөрес язылган. Чөнки төш сон dream инглиз телдә шулай була. Әйдәгез караек, нисек була француз телдә мәсәлән. Француз телдә хайванлык. Менә ул. De nombreuses années ont passé avant que Christopher puisse parler de ses rêves. La raison en était simple, il vivait sur... Виснимә дөрес. Рәв, мин беләм, ләкин француз телдә ул дөрес. Яра. Монда бик күп төрле телдәр бар. Бик күп түгел. Мәсәлән, әйдәгез төрек телдә караек. Менә төрек тел. Нисек ул була төрек телдә? Christopher hayallerini anlatmak için yıllar geçti. Nedeni basitti. Büyük bir Londra evinin en üst katındaki kreşte yaşıyordu ve onun dağdıları 2-3 ayda bir değişiyordu. Шулай. Япон телдә мәсәлән нисек була? Christopher が自分の夢について話す前に何年も経っています. Менә шулай. Төрле телдәр бар. Әйдәгез тагын әдрәк кенә караек. Эстон телдә мәсәлән. Mitu aastat möödus enne, kui Christopher võis oma unistuste kohta rääkida Менә шулай. Шуга Google Translate ул бик кирәкле әйбер. Төрле телдәрдән төрле телләргә тәрҗемә итәргә була. Мәсәлән,
Әйдәгез, моны монда инглиз телдә алабыз. Моны бу текст безнең копировать итәбез дә, моны монда куяйк. Һәм инглиз телдән уны, мәсәлән, немец телгә тәрҗемә итәбез. Моны. Немец телдә шулай була. Viele Jahre vergingen, bevor Christopher von seinen Träumen erzählen konnte. Der Grund war ein... Моны шулай. Бу уже немец теле. Шуга һез бу турында белегез һәм нимә әйтергә теләйм. Мәсәлән, эстон телдә бик күп кеше һөйләшмәй. 1 миллиондан күбрәк түгел. Моны эстонияларда эстонцылар күп түгел. Әмма ләкин бу тел монда Google Translate бар. Башкорт телдә һөйләшәләр 1 миллиондан күбрәк кеше. Шуга мин уйлыйм, ошо Google Translate башкорт теле булырга тиеш. Моны монда кайда бар башкорт теле булырга тиеш. Моны монда күрәһегез, казах теле бар. Әйдәгез казах телде карыйк. Казах теле бар, әмма ләкин моны монда уны бу казах телде укымай. У текст кына яда. Шуга мин уйлыйм, нимәләр эшләргә кирәк? Гариза ядаргамы, нимәләр икенче бер, чөнки бик файдалы әйбер. Монда Google Translate башкорт теле булса, бик яхшы булыр иде. Шулай уйлыйм. Игътибар өчен рәхмәт. Google Translate турында белегез. Һәм әйдәгез мин сезгә нимә монда язам. Goodbye. Goodbye. Goodbye, bye. Goodbye, bye. Яра, хау булыгыз.